Сәлемдес қай, күттек бірге-бірге. Жақындыз бар, бұл үйк біз ғамерге. Біздің алдан көті үзін тұлар, тұқтап қалма бары алғамар. Бұрған сайын, сүзірәк тезірәк, кіндірек қамда көңілерәк. Бірге, күтке үйренек, бұзлар бұл үйк ойнек, Тишка-паровоз. Поездлар шәһәре, паровозовскийға рәхим итегез. Монда бөтен жердә тимер юллар, рельслар, шпаллар. Биредә кафеда тәмле ягылык белән сыйлыйлар. Ә балалар узышлы уйныйлар. Шын дус. Кагыйдәләр шундый. Без 100-гә кадәр саныйбыз, ә сез яшернәсез. Әгәр без сезне тотсак, сез җиңелдегез дигән сүз. Әгәр без сезне тотсак. Ул шакта без җиңелгән булабыз. Сәлам. Ә сез нинди уен уйныйсыз? Индейцлар һәм ковбойлар булам. Мин дә сезнең белән. Мин тишканчгу көчле тавыш булам. Әмин, әмин. Ә син бөтенләй уйнамаячаксың. Күздекле индейцны кайда күргәнең бар синең? Буш өчен лапта шулай бит. Индейцлар күзлекле булмай. Әйе, мин аңлыйм. Мин дә фикер туда. Мин ак тәнлеләрне ничек җиңәргә икәнен беләм. Шәп уйлап таптым. Таралышабыз. Кызыл тәнле бирел. Кашып котыла алмасаң. Индейцлар бирешмей. Ой, а! А! Ой! Ай, ай, ай! О! Ой! Боша! Син монда нишлисең? Маң соланам. Ой, не сез ма? Еу, не бас? Миңа 5 минуттан иске депода булырга кирәк. Мин көпшәгемне имгәттем. Ковбойлар тотса, бетте баш. Индейцлар җиңелде дигән сүз. Я нәрсе? Кашырдыкмы? Хәзер кайдан эзләргә инде аны? Шапартагыз. Мин аны таптым бугай. Син уңга, син сулга. Электр аны. Кызыл тәмле бирел, син чолганышта. Нинди кызыл тәнле булыйм дим мин сезгә? Күзлекле индейсен кайда күргәнегез бар? Ак тәнлеләр, бирелегез! Сез чолганышта! Алай дөрес түгел, сез безне алдадыгыз. Бик беләсең килсә, бу хәрби хәйлә дип атала. Ярый, бу инде без җиңелдек. Гоша, син булдырдың. Синнән башка без җиңмәс идек. Син чын индеец. Ярыйла, мин дә индеец булыйм ди мин. Пияла күз кушаматлыма. Башына каурый кадаучы түгел, ә дустын авыр вакытта таштап китмәүче чын индеец була. Син кыю йөрәк кушаматлы индеец буларсың. Мультипликацион фильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.
Rollerini Gülşeşek hem İrik Hafizovlar okudu. Tavuş rejissarı Marat Ayıpov.